Дөньяда бәлки күп эшләр күрем, билгесездер, кая ташлар бу тәкъдирем. Кая барсам, кайда торсам, нишләсәм дә, хәтеремдә мәңге калыр туган җирем. Габдулла Тукай. Җир йөзендә һәр кешенең үзенең кечкенә туган иле, туган ягы бар. Ул синең туган җирең, син яши торган урам, йортың, ишек аллары, су буйлары, чана шуа торган кар таулары, челтерәп аккан чишмәләре, урманнары, кырлары. Син шул ишек алларына чыгасың, урманнарга барасың, челтерәп аккан чишмәләрнең салкын суларын эчәсең. Бу синең туган илең. Туган ил, туган авыл, туган йорт. Мин җырларда җырланган матур табигатьле, данлы тарихлы Әлки районы Карга авылында яшим. Мин тамырларым белән бу авыл кешесе булуыма чиксез горурланып яшим. Карга авылының табигатен әйтеп тә, сөйләп тә бетерә торган түгел. Күп җирләргә барыла, тик Карганың Сарысаз, Тирән елга, Аръяк елгаларына, Дубрау күленә, Имәнлек урманына, Актай елгасына тиңнәр юк. Тау өстендә кырлар, кырларында күкрәп иген, тау итәгендә бик күп агачлар, матур-матур чәчәкләр үсә. Табигатькә жан кертүче елга, күл, инеш, диңгез океаннарга тормыш өрүче елгаларга һәм чишмәләргә бик бай Карга авылы. Чишмәләр, нәрсә соң ул чишмә? Җир астыннан агып бәреп чыга торган су. Урманнарда, басуларда, болыннарда йөреп сусагач, челтерәп аккан чишмә буена килеп чыгасың. Суының чисталыгына карап, аның җирдән бәреп чыгуын күреп, сүзсез калып торасың. Аның суын татып карагач, нинди салкын, нинди тәмле икәнен тоясың. Карга авылында риваятләргә бай чишмәләр күп. Сарысаз чишмәсе, Бакый елгасы чишмәсе, яр астында яңа табылган Надир чишмәсе, авылның кабатланмас бизәге. Карга авылының табигаты турында сөйләгәндә, мөгаен күпләр әйтер иде. Венециядә, Римда, Неапольдә яшәгәнче, мин үземнең туган авылым Каргада яшәр идем дип. Чыннан да, бу якның табигаты гүзәллеге белән аерылып тора. Тылсымлы сихри табигаты, урман кырлары, таулары, болыннары, челтер чишмәләре, көмеш сулы Актай гына түгел, кешеләре дә матураның. Йөзләре белән генә түгел күңелләре, йөзләренә чыккан эшчәнлеге, саф татарча, мишәрчә әдәби телдә сөйләшүләре генә дә ни тора. Чыннан да, бу якның тыйнак холыклы, җыр-моңга бай, эшкә батыр халкы гомергә иген иткән, мал үрчеткән, умарта тоткан. Тормышны тәвәккәл кешеләр бизи. Сәнәгатьтәме ул, фәндәме, спорттамы, я булмаса яу кырындамы, тәвәккәлләр уңышка ирешә. Чөнки алар вәсвәсәләнүгә бирелеп вакыт уздырмый, җиң сызганып эшкә керешә. Көтелмәгән чишелешләр таба, мәсьәләне сыкланырлык итеп хәл итә, ягъни булдыра. Безнең якларның саф, мул, теш сындырырлык салкын сулы чишмәләре кемнәргә генә яшәү көчен бирмәгән. Авылдашыбыз Вәлиев Фуат Вәли улы турында аерым тукталып китәсем килә. Исемнәре республикага мәгълүм бик күп шәхесләргә олы юлга чыгарга җигәр, көч-куәт биргән бу авыл. Юк, алар атаклы язучы я шагыйрь дә, җырчы вә рәссам да түгел. Алар һөнәрле, сәләтле, зыялы затлар. Игелекле, мәрхәмәтле, кешелекле Фуат Вәли улы сугышта катнашкан, яуда үлеп калган авылдашларыбыз истәлегенә багышлап төзелгән мемориаль комплексны ремонтлатып, һәркемдә соклану уятты. Аннан ерак түгел яшелгә төренгән бик матур мәчет. Бу изге йортта Фуат Вәли улы яңарткан мәчет. Һәм бу изге йорт өчен авыл халкы бик рәхмәтле.
Тынгысыз Фуат авылда күп объектларны төзетергә башлап әйдәп йөрүче булды. 2013 елда авыл үзәгендә күп функцияле җәмәгать үзәге кулланылышка тапшырылды. Авылын халкы өчен бик җайлы, көндә кирәкле объектлар барысы да бер түбә астында. Ә менә балалар өчен сөенечнең иң зурысы авыл уртасында Хамет Вәли исемендәге ял паркы төзелде. Бу паркны Фуат Вәли улының улы Рөстәм төзетте. Мондый матур парк кайбер шәһәр балаларына да эләкми. Балаларыбыз бер урынга паркка тартыла. Каргага шәһәр үзе килде. Булмастай тоелган хыяллар ишенга ачты. Өр-яңа кибет, балалар бакчасы, 108 балага исәпләнгән мәктәп. Мәктәптә 33 балага 13 укучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәп яны бакчасында бик күп яшелчә, җиләк, җимеш үстерелә. Мәктәп укучылары төрле ярышларда, конкурсларда призлы урыннар яулыйлар. Авылны икегә бүлеп, бормаланып аккан Акта елгасында төзелгән буа үзегеннән итара. Җәй буе аның тирәсендә кеше өзелми. Су кыйнучылар, балык тотучылар көн буе аның тирәсендә рәхәтләнеп ял итәләр, күңел ачалар. Әйе, карга бик бәхетле, тырыш, атаклы, хөрмәтле кешеләре белән тирә-якта гына түгел, республика күләмендә дан тота. Матурлыгы килгән һәрбер кешедә соклану, гаҗәпләнү уята. Җирдәге һәр кешегә үз туган авылы, районы, шәһәре аеруча якын. Ул аның кичкенә ватаны. Анда кеше беренче мәртәбә табигатьнең, аның янәшәсендәге әйберләрнең матурлыгын күрә, тоя. Менә шушы тәэсирләр аша балада туган якка һәр чак турылыклы булып калу, аның байлыгын арттыру, аны матурайту хисе барлыкка килә. Тарихы бик тирәннәргә сузылган бәйрәмнәрнең берсе. Гасырлар буенча нинди генә зилзиләләр булмасын, бик зур, бик тансык, шатлыклы, күңелләрне рәхәтләндерә торган милли, әллә ничә мең елларга бик җиткән халык бәйрәме ул Сабан туй. Эшен инде ашы шундый дигән борынгылар. Карга халкының күркәм эшләре бөтен Татарстанга билгеле. Сабан туйы хезмәт сөючән, тырыш уңган булган халкымның күңелле итеп ялда итә белүләрен, җырга-моңга осталыгын, тапкырлык зирәклеген, көч-кодрәткә ия булуларын тагын бер мәртәбә испатлар. Шуңа күрә дә инде менә 5нче ел авылдашыбыз Фуат Вәлиевнең матди ярдәме белән Сабан туйларын каргалылар үзләре теләгәнчә матур итеп бәйрәм итәләр. Чөнки Сабан туен мәртәбәле итүче дә, олылаучы да, хөрмәтләүче дә, кадерен белүче дә карга кешеләре үзләре. Авылыбызның төп горурлыгы үзләренең акыл сәләте, хезмәт сөючәнлеге белән рухи һәм матди байлыклар тудырган кешеләр. Әйе, кешеләр, нәкъ Фуат Вәлиев кебекләр. Чөнки аларның соклангыч эшчәнлеге нәтиҗәсендә авылыбыз төзек һәм матур. Мәңге яшә, газиз әтиәниемне бүләк иткән гүзәл каргам.